Мен өзіме қойған едім диагноз гиперчувствительность. Принцесса на горошине енді бик грубо етіп әйткәндә, менә ятасың һәм әз генә нәрсәдер киттелсә, анда нәрсәдер үзгәрсә, анда ул йоклап булмый инде. Бик нормально кешедән җылы сүз өмет итү, поддержка өмет итү. Хезмәт хаклары, хәзерге шортлар, анда үзеңә фатир алырга да, машина алырга да, зур крупный планнар корырга да җирлек бирми. Финанс грамоталыгы дигән әйбер, әллә ул социаль челтәрләрдә генә шундый зафорсенный әйберме? Безне гаепләргә тырышалар, без акча тота белмибез дип, әмма чынлыкта шунда гына түгел бит инде. Юк, мин белмим дальше нәрсә эшләргә, нәрсә дөрес була. Декрет синең очракта ул бер ярдан икенчесенә сикерү булыр иде инде, шундый кисәк капма каршы. Ансы да китереп. Это не выход. Хәзер без әле сезнең белән церемония итәргә тиешме? Әти-әни белән просто сөйләшеп утыруына да рәхәт. Без гел ирем белән Марат белән көләбез инде, бөтен кешеләргә шундый миллионнар эшләргә мәҗбүр итә торган травмалар эләккән, ә безгә күтебезне күтәрә алмый торган травмалар эләккән дип. Шундый хәдерсезлек.